Бүтін дүния татар конгрессы тизден 30 еллыгын белгілеп өтә. Әлеге истәлекле вакыйгага зур әзерлек чаралары күрелә. Конгрессның башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында конгресс уздыра торган чараларга, дөньяның төрле төбәкләрендә сабан туйларын, конгрессның күчмә утырышларын үткәрү, туган телне укыту проблемаларына тукталды. Тыңлаучыларның милли темаларга карата сорауларына җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илгиз Илдарович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Конгрессның 30 еллыгын кайчан билгеләп үтәсез? Бүгінгі күнде біздің Бүтін татар конгрессінің 8-ші съездына әзірлік эшләре бара. Біз делегатлар сайлыйбыз. Бу инде мәҗбүри рәвештә безнең протоколлар белән теркәлеп, рәсми рәвештә расланып, безнең делегатларны сайлау һәм инде оештыру комитеты тарафыннан әлеге съездга әзерлек программалар төзү эше бара. Бүтін татар конгрессының 8-ші съезды 30-31 июль, 1-2 августта узачак. Сабан туйлары кайларда ничегрәк оештырыла? Безнең зур, иң матур милли бәйрәмебез Сабан туе. Әлбәттә, ул барлык татар дөньясы гына түгел, барлык дөнья халыклары өчен хәзер инде билгеле танылган бәйрәм. Безнең тарафтан әлеге Сабан туена аеруча игътибар бирелә. Безнең төп максатыбыз әлеге безнең милли бәйрәмебезне популярлаштыру һәм инде башка милләт вәкилләренә кадәр җиткерү. Һәм инде шул исәптән бүгенге көндә безнең шулай әзерлек эшләре бара. Ул безнең төрле төбәкләрдә уза. Татарстан белән генә чикләнмибез, Россия Федерация күләмендә уза, татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә һәм инде әлбәттә чит илдә. Менә шуның һәрберсенә без ныклап әзерләнәбез. Безнең тарафтан кайдадыр котлау адреслары юллана, кайдадыр безнең артистларыбыз, иҗат коллективлары юллана. Конгресс эшчәнлеге белән кайдан тулырак танышырга мөмкин? Монда әйтергә кирәк, безнең Бүтін татар конгрессында масса күләм мәгълүмат идарасы эшләп килә. Аның ярдәме белән без инде һәрбер чараны яктыртырга тырышабыз. Безнең рәсми сайтыбыз бар. Шуңа бәйле безнең әле тагын социаль челтәрләрдә безнең рәсми аккаунтларыбыз бар. Һәм мин әйтергә кирәк, басма дигәндә, милли басма дигәндә безнең татарлар гәҗитедә чыгып килә ай сайын. Барлык мәгълүматларны шунда күрергә була. Һәм инде нинди генә зур чараны уздырсак та, біз гадәттә туры трансляция эшлибез, һәм инде ул туры трансляция архивта сакланып кала. Туган телне укытуда сезне нинди проблемалар борчый? Минем инде төп үтенечем укытучы буларак, филолог буларак, ул ата-аналарга, бигрәк тә яшь буын ата-аналарга туган теле фәне кысаларында туган татар телен сайлау. Әлбәттә, менә шул гына безгә киләчәктә телебезне үстерүгә төп мөмкинлек бирәчәк. Чөнки без әлеге предмет кысаларында татар телен сайлыйбыз икән, безнең төркемнәребез булдырылачак, сыйныфларыбыз булдырылачак, һәм инде әлеге сыйныфларда, төркемнәрдә дәреслекләр белән без татар телен укыта алачакбыз. Димәк, без беренче адымны шуннан башларга тиешбез. Балалар бакчасы булсынмы, ул урта белем мәктәп булсынмы, югары уку йорты булсынмы, менә шушы тулы цикл эшләү өчен иң беренче инициатива безнең ата-аналардан булырга тиеш. Димәк, ата-аналарга мин барысына да үтенеп сорыйм, туган телен сайлау буенча гаризаларны язарга. Чит төбәкләрдә телне укытуда нинди практик ярдәм күрсәтәсез? Монда инде беренче чиратта безнең әлбәттә ул уку әсбаплары, дәреслекләрне алу мәсьәләсендә ярдәм күрсәтә. Монда әйтергә кирәк, без тыгыз элемтәдә торабыз, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, аның төбәк-ара хезмәттәшлек секторы белән. Менә шушы тандемда без инде чит илләрдә беренчедән барлыйбыз, кайда безнең ихтыяҗ бар татар телен өйрәнүгә, һәм инде никадәр күләмдә аларга конкрет методик кулланма, уку әсбаплары һәм инде дәреслекләр кирәклеген. Һәм инде аларның ихтыяҗлары нигезендә без шуларны формалаштырабыз һәм аларга юллыйбыз. Һәм әлбәттә безнең әле Zoom технологиялар аркылы дәрес бирү мөмкинлекләребез дә бар, лекторлар чакыру мөмкинлеге дә бар, яисә ниндидер конкрет түгәрәк өстәлләрдә уздырырга була. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз.